Һәм дә ЖК ойын командаһы башлап ебәрәләр. Рәхим итегез, ЖК һәм шахмат ойын командалары. Грамотный. Дағай білді, сәхнеге қараманы командаларды. Шайды, білдік, видеоны қойылы. Шайды, машина кетіп аралай. Кетіп аралай, сендап қойды, қабылға бар бұл. Шайын күріп, тоқтайды. Кәрәкмәй. Хәзер мен бір юнлы музыка күрһәтәм. Бана қара. Ниндәй җыр? Охшамый минем җырларым. Юнлы музыка куям дим. Минем машинамда тушно, сыграйм аны. Кабалай. Музыка нормально куяды. Несі кәсіп була инде? Был бит кабриолет. Дөрес дип әйтмәйин. Нисек кәрәк инде? Син эзләдең дағада, мин эзләдем калада. Кайда син, бәгърем син? Бана дөрес дип әйт. З. Һин дөрес дип әйтә аламы ул? Юк. Х. Бана әстән сыгар, әстән. Х. В. Бана кара, хабатла мине. Һин сразу переводчик мәнде. Мин һинна. Мин һине эзләдем. Yok. Мин Min hinedlenim. Мин һине. Min sine edlenim. Min hinna. Min һинна. Min izlenim kaladay. Min izlenim kaladay. Тантамактан ЖК һәм дә күргәннән шахмат ойын командаһы. Булар алкыштар